TMTV. Dostlar, nihayet 2019 yıl жетті. Яңа ел белән һәр барчагызында. Яңа ел, яңа тапшырулар, яңа рецептлар, яңа ризыклар, яңа кунаклар барысы да көтә сезне. Тәмле көрәш тапшыруында Татмус ТВ телеканалында Алла бирсә ел дәвамында. Сәлам тагын бер кат һәр барчагызга да. Һәм инде әйдәгез бүгенге яңа ел кунагын каршы алыйк. Кыш бабай килдеме безгә? Кар кызымы? Хәзер барысында белерсез. Аршалыбыз эстрадыбызның популяр җырчысы Эльнар Сабирҗанов. Илнар рәхимит. Сәлам, яңа еллар белән. Яңа еллар белән сине дә. Нәрсә бу? Осы кичкенә генә күчтеләш. Балалар шампан шәрабе белән эшләнгән мотор яңа ел бүләге. Әйттем бит кыш бабай килә дип. Менә дуслар, кыш бабай да бар, кар бабай да бар. Кар кызы юк. Ансы куркыныч түгел. Кар кызы каядыр калган. Бүләгең өчен рәхмәт. Без моны бәлкем bunun aşarsın, aşarız diyelim. Bu aşıla торган моторлык өчен. Шулай гына менә. Илнар, бүләгең өчен тагын бер бик зур рәхмәт. 2019 елның беренче чыгарылышын башлап җибәрик. Илнар, синең безгә бер килгәнең бар инде. Хәзер күреп торасың, үзгәрешләр шактый. Үзгәргән. Гомумән бу сезонда син бер үзең генә сиңа каршы көрәшүче артист юк, ләкин сиңа каршы көрәшүче телевизион тамашачы бар. Хәзер телевизион тамашачылар рецептларын юллыйлар да, син шул рецепт буенча фотосына карап, мин сиңа аның фотосын да күрсәтермен. Нәкъ шундый ук ризык әзерләргә тиеш буласың. Әгәр дә син шундый ук ризык әзерли алсаң, тышкы кыяфәте белән дә, тәме дә бераз тәмле булсын инде аның, әйме? Сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл соғытсаба заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән Күкмар табасы сиңа булачак. Әгәр дә әзерли алмасаң шулай иттереп, кадер нәрсәседер килеп чыкмаса, ул таба кәчтүрүлме ул, менә китә әнә шул рецептны юллаучыга. Яхшы. Әйдә карыйк. Кем сиңа нинди рецепт юллаган икән? Игътибар экранга. Хөсәйен Ибраһимов башкалабызда яши. Төрле салатлар ясап, аларны матур итеп бизәргә яратам диде. Кызымны да ашарга, пешерергә өйрәтеп кияүгә бирдем. Бүгенге көндә миңа бәхетле әни һәм әби булыр өчен Күкмара табасы гына җитми диде Римма ханым. Илнар, Баулыдан Римма ханым белән таныштык. Менә инде рецептына да күз сал. Монда. Илнар, нәрсә дип әйтим? Бүләген биреп кенә җибәрик тә, монда кыздырып ашыйт та бер бәрәңге. Шуны инде кыздыра беләм. Син булай асаттан торырсың инде. Монда утырышып карыйк инде әйдә. Кара, мин үземдә булдыра алмамдыр моны хәтле. Шулай дисең. Мин үземнән шикләнәм. Шулай исеңдә калдыр. Фотога төшер күзең белән. Һәм шулай эшләргә тырыш, яме. Әйдә. Бик кызыклы рецепт, бик тәмле салат булырга охшаган. Без әлбәттә сиңа әйтәбез, монда нәрсәләр бераз бар. Яшел үлән, күкәйдер инде монда. Күкәй. Нәрсә булуы мөһим түгел, күкәй булса. Яра, мин сиңа уңышлар дип калам. Әйдә, салат ясый башлыйк. Илнар, синең бик оста кулинар икәнне без беләбез инде. Аның бердән бер яраткан, дөресрәк пешерә белгән ризыгы ул кызган бәрәңге. Шуңа күрә без сиңа инде бүген ярдәм итә алмыйча булдыра алмадык. Яңа елның беренче тапшыруында дип әйтик. Шулай бит. Шуңа менә бу салат эчендә нәрсәләр барлыгын мин сиңа әйтеп куям. Бу салатта бар тавык, бәрәңге, кишер, суган, күкәй һәм монда пешерә беләм. Әле ике ризык икән. Йомырка тәбәсе дә пешерә белә. Шуңа Илнар, син нәрсә чигүләсең? Менә бу кастрюльләр нәрсәгә монда? Пешерергә кирәктер инде буларны башта. Нәрсәне? Монсын да пешерәбез. Буларын да пешерәбез. Әллә нәрсәне беләсең икән әле? Белмәгән әйбер юк. Шуңа әйдә иң беренче булып, без менә тегесен дә, ансын да, монсын да дигәндәй, пешерәбез. Алайсам, тавыктан. Юк, мин тавыкны беләсем, үзем куярым пешерергә, яме. Ярар. Син нәрсә эшләр? Нәрсә эшлибез? Син чистарта беләсеңме? Бәрәңге. Беләсем беләм. Беләсең? Беләм. Бүген кирәк түгел. Менә шулай кабыгы белән генә, яме. Менә бу кастрюльгә без атырбыз хәзер бәрәңге белән кишерне. Суганны әйдә мин әйтеп куям, әлегә. Безгә кирәкми әле ул пока. Ансын кыздырыбыз. Ярар. Шалт шулай иттереп, менә буларны шалт инде, мин монда. Шалт.
Tavukni deb aytgan tavuqning. Kishirnikiga bilamiz. Şöyle balabız. Qancha bizning hazır. Ya. Yangi yillar jetdi bitdi. Ilnar munda biroz siylashga kerak. Shulaymi? Ayda siylashga. Yangi yilda siylashib qana o'tiribman. Yomar qasala 4 ni. 4 Hamma so'lyapman. Qayda qarshi oldim, nishib qarshi oldim, oila bilanmi? Yangi yillarda yol etib o'tirmadik, ishladik. Allohga shukr. Ishlab bo'yinda jırlaw deb ataladi. Qor kirib tugul. Bu jırlawgina tugul, bu dirsingini aytganda uyushtirib, butun yangi yilni boshqa kishilarga, boshqa qonaqlarga deganday yaxshi kayf bo'lagitu. Aha. But Men uyushtirdim hali. Uyushtirdim, ayya. Tak. Endi ko'p yillar tuzu uyushmasida ishladim. Ondan so'ng nega ishladim? Ishladim Debdingmi? Mana bu yilni tugul bu endi, o'tgan yilni bo'la. Ondan biraz tuturib o'tirsang yaxshiroq bo'lar. Shulaymi? Ayyo. Eretma dema endi. Yarar. Yo'q, sen erat. Men eratganda yaratam, aytganda. Вот, ondan ketdim-da endi ham o'zim shu yaratgan ishim, yaratgan shug'ulim bilan shug'ullanirga ko'proq kishimni shunda tugurga bo'ldim. Shunga yo'naltasan. Demak, bu bayramlar uyushtiruv, konsertlar uyushtiruv, planlar zo'rdan bu yilga. Shunga ko'ra, san'at yog'ini o'zimni birib jiberdim. Chunki tegisinda bundan chetda parallel ravishda olib boruv bo'lmaydi. Bular shitinrak. Vaqt o'zimga vaqt, g'aylama vaqt azroq qolash. Tizilish kompaniyasi sen direktori edimi o'zing? Yo'q, direktor tugul biz. Bu qadar ishlar bo'lmadi qanda. WhatsApp'da tugul. Qog'oz ishi endi. Qog'oz ishi. Sen kontorda o'tirdingmi, qog'oz bilan degani yozib. Kompyuter, dur stina. Bayalarni soglosovat etib, smetalar endi. Shol endi. Qo'yan oqsha keladi. Obzlarning oqshalarini sanab, metam necha obzlarning oqshasini sanab o'tirgancha o'zimniki sanayman dedim. Shunday necha oqsha keladi, mana keladi. Bitta deyman shu obziga. Kiti. O'sha kelib senda qolsa yaxshiroq. Aybatroq ketdi. Shunga bu yerga turmushimda keskin yangilik bo'lgan edi bolaysan. Mana atash yili bo'lg'achdim, bik atashlanib ketdim men shunda o'zimda atash yili bitdi, ha do'ng'iz yili. Do'ng'izlarga yozmasin. Do'ng'izliklar ishlamasinlar. Alloh saqlasin. Do'ng'iz solib qoldirmasinlar. Shulay. Tushak ostına deb. Bizning bu pisha endi. Bu Ilnar bu pisha. Yara. Chunki bilasizmi, birinchidan bizning elektrini qo'shib jiberdik. Ikkinchidan bular barisi pisha bizning topshirig'imizning sponsori bo'lgan Ko'kmara Metal Savod zavodi Oshiq aksiya jamiyatining aliga kashturlarini ko'rasizmi do'stlar, necha turli kalibrda, bunda necha turli tus. Mana butunlay boshqa turli tuslar, jarovnya ham sen aytasim kelyapti. Ayga. Ko'kmara Soda markasi ul vaqt bilan sinalgan savod-saba Germaniya texnologiyasi bo'yicha Rossiyada yetishtiriladi. Ham o'ng'aylik uchun haligi zamoncha shab savod-sabani siz do'stlar internet gibi ashada olirga mumkinsiz, senda olirga mumkinsiz. Lekin sen bizning Qozonga yaqin bit endi. Sen Qozonda turasizmi o'g'lim? Bektoda turaman. Yarar, unda endi necha chaqirimda? 10 chaqirim emas? 10 chaqirim. Shunga ko'ra, kimlar Ko'kmaraga yaqin, Ko'kmaradan borib olalar o'zlarining fermalik kibitlaridan. Kimlar Qozonga yaqin, Qozonda ularning hozir 3 kibitlari bor. Birisi Mushin uramı 23B adresi bo'yicha o'rnashgan, birisi o'rnashgan Pavlikin uramı 114 adresi bo'yicha, ham tag'in birisi Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park Soda o'zagining birinchi qatinda do'stlar. Mana shunday kashtirullar, jarovnilar, tabalar kelib jiyib keta olasiz. Ham Ilnar, eng muhimi xotinga shariy bo'y bilan. Bu shariy, bu sening xotinga chunki bilasizmi? Sen bugun mana bu kashtirullar, jarovni ishini kurashacaksan. Agar da jingsang, mana bu ishlitirlar bo'shab. Bu mening uyda da bor. Jingmasam uyga kiritirlarmi ekan meni? Ansa endi bo'lmasa kibitine borib bo'lsa da olib kelerman. Bunda yiroq tugul bizning ishdan mana borasan, yangi adres bo'yicha jingmasang sotib olarsan, yami? Mendan deysan, rash. Boshlama. Anglashildi balkim. Shulay. Mana shuning uchun kirishamiz bugun. Tak. Men de senga yorti ishimda yordam etdim. Lekin oldagi ishimda men senga yordam etmayman. U big hour ish bo'lacak. So'g'an archimiz. So'g'an archimizsan. To'g'rimiz. U archilgan. Turasi uni turab qizdirga kerak. Shulay yo'q. Mara yo'lab olaydi. Mana eng og'ir ish shu bo'lacak. Toba mendan so'g'an turav to'ptasimda. Sen qarala, uyalmasin. Sen mana bitta narsa chiqarib qo'y. Uyala turgan jigitni sen chaptir zo'risini ol. So'g'aning zo'r bo'l. Jib turi bilasizmi? So'g'anni to'ray bilaman endi. Shalt desa. Ayda, shalt. Yarar. Sen o'zing kim yilda tug'an? Men o'zim Ojdaha yilda tug'an. Qarab turishga aytmasin-da, Ojdahaning nima sifatlari bor senda? Ojdahanimi?
Яндырга яратам. Яндырга яратасың? Яндырга яратам, ия. Ул яндыру кемне күбрәк? Гаиләгә, гаилә өлешенә тияме? Менә Хатынга, кызларга, балаларга, яисә төрле вакытта төрлечәдер инде. яисә анда урамда барганда яндырып аласың. Я концертта вакытта беренче рәттә утыручы. Халкында яндыру булырга тиештер инде ул. Шулай бит сәхнәдән торганда да әзрәк яндырып, ут чыгарып, дүр китереп, Күзләр ул чәчеп торган. нур чәчеп торырга тиеш бит инде, шулай бит. Теге бу яндыру түгел бит. Мотор итеп елмайы. Йомшак итеп яндырасың. Йомшак итеп. Так, Мен моны зур итеп турыйммы соң инде, кичкенәрәк турыйммы соң? идея ничек турыйсың син шулай тура? Мен ничек? Бу күзгә керә башлады инде. Хатыныңны ничек турыйсың? Менә хат. Хатын тураганда мин анда утырмыйм бит инде. Юкмы нишләп? Син бер тапкыр ярдәм дә иткәнең юкмы менә? Хатын кая әле? Пычаклар кайрар. Пычак кайрау кем? Пычак кайрый беләм ансы. Пычагын кайрап куям. Кемнең эше синекеме? Ансы минеке эш. Бүленгән ансы буенча. Суган турау. Суган турау буенча да. Гадәттә бит инде белмим безнең идә шулай, әгәр дә мин идә булсам инде. Суган турауны миңа чөнки үзең беләсең, кызлар җыларга яраталар. Менә монда юл. Кызлар җылар. Монда юл баштадым хәзер. Миңа кызык карап торырга син азапланганың. Мен шулай азапланам монда. Юк, дөресен әйткәндә кухня минем өчен ул Синең өчен түгел. Минем өчен түгел, дөресен әйткәндә. Урамда шашлык кыздырганы бармы соң? Шашлык кыздырган бар. Шашлыкны Ансында хатының кыздырмыйдыр син инде. Юк инде, анда шашлыкны бит инде җегетләр белән бергә сөйләшә, чыжылдата. Кайтып кыздырабыз бит. Яңа ел. Кара, син яңа елдан тагында әйләнеп кайтабыз. Каядыр каршы алдымы, ештирдимме син шулай бит? Әйе. Бу елны яңа ел табаны игездә булмадымы әллә? Юк, без гадәттә инде ибездә авылда үткәрәдек. Барыбыз да әти-әниләр белән җыелышып. Бу елны инде ничектер шулай үземдә теге мөрәҗәгать итеп чыктылар да, таныштык бер эшләр, Илнар оештырыйк әле шулай итеп. Вот, шул оештырырга булдык. Һәм инде шунда өстәлләрне алып, үземнең әти-әниләрне, гаиләмне җыеп шунда. Бөтенесе шунда. Әйе. Әйбәт булган икән. Хатын кызлар да ял иткән. Бөтенесе ял Ял иткән дә, ләкин беренче гыйнвар көнне ашарга ибер булмаган диде. Ансыда бар бит әле. Хәтта идея әзерләсәң нәрсәдер анда. Кала бит инде ул. Кала бит ул. Монда. Булай. Юк. Яңалап пешерәбез, пешердек. Яңалап. Яисә кунактан кайтмыйсың инде бер кичкә. Дөресен әйткәндә, анда өйдә кеше дә калмады инде. Дигәндә, яңа елдан соң әти белән яни ял итәргә киттеләр. Шәп икән. Без үзебезчә Калдыгыз. Ял итеп. Яңа ел теге дусларга барып, мунсына барып, юсын котлап. Юк, ял итеп җиргә алай итеп вакыт та юк дөресен әйткәндә. Теге без бит инде банкетчиклар. Карале. Банкетлар. Аңлашылды, банкетчикның аның ничә профессиясе була ди бер ким дигәндә 20-30 име. Син кышбай булганың бармы? Кызлар. Иларның кызлары хәзер телевизор алдынан китегез. Бия китеп торсыннар, ник дигәндә җыл сайын бер кышбабай килә. Аларга. Әйе. Ничәптер әти тавышы белән сөйләшә. Юк, әти ул вакытта кышбабайның атларын тотып тора урамда. Жүгереп китмәскә. Аңлашылды. Вот, менә шулай. Так. Хатлар язалар инде димәк. Хатларны яздык инде бу елны да. Ниндирәк бүләкләр сорадылар инде хәзерге заманда баласы. Менә без бит. Минекә үсеп бетте инде, миңа кызыгар менә. Шулай. Минем олы кыз бит инде укырга керде, 1нче сыйныфка. Так. Вот, менә шул 1нче сыйныфта хәзер бөтенесе телефоннары бар. Телефоннар бар, интернетта, Инстаграмда, бөтенесе башкалардан күрәләр. Но һаман ничәптер балачак уены сорый инде ул мине. Миңа ди кызым нәрсә сорадыңсың, нәрсә яздыңсың дип сораган. Диде нәрсәдер инде ручка. Юк, диде түгел. Миңа ди курчак домик белән, үзенең йорты белән. Мәйтәм, әсең. Юк, син сорамадымсың? Күпмегә күпме булырга тиешсең. Әтием 10 инде 2 этажлы 150 квадрат метр булса җитә. Әйе, бик таудан теге башындарак. Әйе. Бүген булса 15 сотый җирдә дип әйтмәдеме? Андый кыш бабай әле килмәгән шул. Андый кыш бабай әле. Шулай, кызым үскәч бу. Әйе, Алла берсе, Алла. Үзең табырсың кыш бабай. Мәйтәм, әсеңләнгән нәрсә кем дип яздың, нәрсә нинди бүләк сорадың дип яздым, дип сорадым да инде. Аңа да ипи. Нормально, бәйләгәнсез балагызны. Ипи дип. Әйе, сөйләсенә ипи. Мәйтәм, кызым, ничәп ипи? Бик мин аны сорадым ич, кыш бабайдан нәрсә кирәк сиңа дип. Әпи дип әйтте ди. Шуңа күрә сестренки хлеб дип язып куйдым ди. Менә шулай. Бу турыда әле беренче иштә мондый теләкләрне, мондый сорауларны дип әйтик, мондый хатлар турында. Яхшы, молодцы, ярдәм
Әрем була бу. Суган төшә инде ул. Идәнгә дә төшә. Аны суганы зуррак булган. Шулаймы? Бәлкем тураучысы оста булгандыр. Ә? Сикерәләр булар. Суган бит ул шундый тере нәрсә. Илата белгәч, сикерә дә белә ди. Син бүген турап теләсен бу суганыңны. Мин ашыкмыйча эшләргә яратам инде андай бер аппетит белән. Яңа ел алдыннан эшләр күп булдымы? Гомумән оештыру эшләр. Аллага Шул бөтен биек тауга гына җиреп чыгасың бу Казанга киләсең. Биек тауда гына түгел, минем күбесенчә Казанда бит инде. Биек тауда бер 10 ел элек биек тауда башлаган инде ул эшне. Хәзер Казаннан кайтып кергән юк. Казан гына түгел, бөтен Республика буйлап. Аян чакыралар, шунда барабыз. Аннан качабыз. Так, Илнар туралы биттеме? Булды бу. Безгә ман хәзер кыздырырга кирәк. Аңлыйсыңмы син? Әйе, безгә май кирәк булыр инде. Син атаган бик авыр эш башак тып тора менә бу. Мара табасы. Кукмара табасы. Дә җырлап җибәрә. Кукмара. Ну? Дальше. Кукмара алып бара. Ера гаймасыннара. Кукмара табаларына алып кайта. Әгәр син үзеңә җырлаган булсаң, син атаган ташлама булган булар. Шулай. Кибеткә килеп ким җырлый? Кукмара җырлый. Алайсам иренеп бара кирәк инде. Аның өчен Ким дигәндә? Google. Ким дигәндә? 3% ташлама. 3%. Җырлаган өчен. 3%. 3%. Әйе. Я, әйдә. Кыздыра Безнең май. Әллә нәрсәләр беләсең. Майлы беләбез. Сау әйдә. Әйдә. Май бытканы бызмый дигән татар халык мәкале бар. Консидер. Бер. Әйдә, салып кара. Сикермиләрме инде? Кара, син менә салганда тишеге бар. Менә бит. Не Син маймылда кешедән шулай булган бит, кешегә әверелгән, баш белән уйлап. Ай, рәхмәт инде. Әйе. Миндә кешегә. Хатны исемен чыгар синең. Алсу өйрәтәбез, иреңне пешерергә өйрәтәбез. Хәзер кайткач пешереп күрсәт дип әйтә бит инде. Әлбәттә инде. Чигенде. Әле яңа ел теге бу пешерүдән башлагачтан Елың шулай узачак. Ел Пешереп. Ярдәм итеп пешереп. Суганда 5. Инараны шалып сакынды. сикерәләр бит. Yok, gümbəsin sığınağa ya. Namsı başta qızdırıb alır. Давай кызсын әле. Sın әлі başta. Namsı qızıb alsın. Шәп була инде бу ха. Әлбәттә. Мына барсын. Әле истерәк, турап бәрәңге салсаң, вообще тәмле була. Киди инде. Ансы башка операдан. Басы сиңа. Шуңа күрә. Инар, әйдә, бераз гына иҗат турында сөйләшеп алайык. Иҗат турында сөйләшеп булдыра алмыйбыз. Планнар турында әйттең инде, концертлардыр инде шулай концертта сәнгатькә матур җырлар, яңа җырлар язып, Алла берсә, тагын да яз айларында оештырып чыгалсак концерт программасын Казанда. Әйе? Казанда? Әйе, планнар шундыйрак. Так, ярар, җырларга килгәндә нинди җырым белән соңгы вакытта син нинди җырга өстенлек куясың яисә әйтәләр бит әле. Кайсы җырың синең хедлайнер булып бара хәзерге вакытта? Хедлайнер булып әле. Иң матур җыр дип әйткән минем уйлавымча инде. Чөнки бу субъектив фикер. Шулай. Гадәттә мин инде теге күңеллерәк җырларга басым ясыйдырым. Хәзер соңгы вакытларда ничектер әллә үсә башладым, әллә акыл керә башлады. 30-ның теге ягына чыккачтан. Вот, лирик җырларга хәзер өстенлек бирәм. Ник дигәндә менә бик матур. Син әле клибыңда төшкән иде. Клип төште, 2 көне төшердек без аны. Ул узды безнең Чувашия якларында төшердек без аны. Шуннан соң Татарстанның Свияжск якларында матур җирләрдә төшердек. Юкәләрем җырына Эльвира Сафина иҗат иткән. Сүзләрне музыкасы үзенеке инде. Кит инде. Син төзелештә бөтен әрем булып яткансың. Инде үзеңдә композитор булгач, күптән китәсе калган. Вакыты җиткән. Аллаһ Тәгаләдән вакыты җиткәчте. Шулай. Әйе, һәрбер әйбернең үз вакыты бит. Шулай. Я. Әйе, шуңа басым ясыйм, шул җырга менә клиплар төшереп, аны яздырып инде. Дөресен әйткәндә халыкка бик күп бик ошый. Шул җыр. Әйе, отзывлар, комментарийлар яхшы килә. Яратып тыңлыйбыз дип әйтәләр. Миңа әйтәләр инде, башкаларга нәрсә дип әйтә торганнар. Мана әтиңә нигә әйтәм инде сине? Юк инде. Күршеләр дә әйтә. Авылга кайткач, авылдашлар да әйтә. Бигрәк тә хатын мактый әле дигән. Иртә белән торып мактый башлый. Ага, кичкә кадәр. Кайчан эшкә урнашасың или һаман җырлап кына җырлыйсыңмы син дип. Хатын шулай диме? Шәкәш бик борчылмадымы соң? Борчылмады. Синең хатын синең өлкәдәнме ул? Юк, ул икенче өлкәдә. Без ничектер теге сәнгать гаиләсе мин оештырырга булмадым.
Мәхәббәт икенче якка таба тартып китте. Вася хәзер бик популяр. Әйе. Кем белә, әле бәлкем җырлый башлар. Кемнәрдер гомер җырламаган хатыннар да җырлый Мин дә башлый. җырлап карыйм әле дип әйтте менә. Әйттеме? Әйтте. Мен әйтәм бит. Бөтенесе хатыннары җырлый, бәлки мин дә җырлап карармын диде. Ә нәрсә? Мин башкалардан кай җирем белән ким? Дип менә шулай. Шулай? Менә Булды. туры белә топ-туры шулай әйтеп. Сабир Җановлар гаиләсендә Рияңа дуэт. Кем белгән шунлап та. Кара бу бик катырак кызды бугай бу. Әйе, әзрәк кысыймы син моны? Барасын дирәк. Я, бераз. Нормаль. Бераз беләсеңме, шундыйрак төс кирсә, тәмлерәк тә була. Мин суган яратам. Шулай. Әйтәм бит бәрәңге белән саргайып мотор итеп бит. Алла бирсә, Алла бирсә. Хәзер монда әле гөмбәдә салабыз. Берсин гөмбәңне. Әйдә гөмбәне Әле гөмбәне сал. Монда безнең име гөмбәне салгач эш бетте диярлек. Беләсеңме нигә? Сыра нигә дигән. Төшә инде ул. Юк, аңлашылып төшкәне. Беләсеңме нигә? Нигә әле? Ха? Нигә? Чөнки без менә бу әйберләрне салат ничек ясыйбыз дип уйлыйсың. Салат ничек ясарга уйласың менә? Ярат пеште. Салатны инде теге, мен шуба күргәнем бар. Әйе. Әйе. Башта берилешен, аннан икенчелешен, аны мотор итеп бизәп Менә куябыз. Илнар, син шундый молодец, Молодец инде. шундый акыллы. Ага. Без чынлап та буларны хәзер пешеп чыккач, бер катламында тавык, йомырка, бәрәңге, кишер, һәм менә бу суган белән гөмбәдә булачак. Түзелештәге шикелле инде. Әйе. Һәрбер Фундамент, Башта җирен сатып аласың. Аннан соң җирен казыйсың. Бunda барысы да бар. Ярар, без буларны барысына хәзер эшләрбез син белән. Берсәрәгә пешереп чыгарабыз. Ничек төзегәнне дуслар, сез инде тәмле көрәштәге рекламадан соң күрерсез. Так, Муз-ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә дуслар. Дәвам итә яңа елның беренче көннәре һәм Илнар Сабирҗанов бик тырышып салат әзерли. Баулыдан Рима ханым юллаган рецептны булдырырга тырыша. Я, барлык төрле син салган менә кастрюльгә салган әйберләр пешеп чыкты. Тавык та пеште, бәрәңге дә әле. Рәсемме? Әле кайнар да. Әле бар, әле монсы бетне, әле без кабадан да алмадык әле. Ярар, турсын шунда бара. Хәзер катлам буларны барысына ире керек. Иң беренче әлбәттә бәрәңгедән башларбыз. Чистартырга керек. Ага. Килеп чыга икән сине. Була, булса. Кара әле, әйдә суынганчы без синнән башта рубрика эшлибез. Синең өчен махсус бер рубрика әзерләдек. Аннан соң бәрәңгеләрне чистартып, турап, кыргычтан чыгарып, менә дә иербез ян барысына. Суына. Киттек, игътибар, рубрика. Алга. Яңа 2019 ел күңелле башлансын өчен бик күңелле рубрика әзерләдек без сиңа. Ул алманы капта, сүзеңне әйт дигән рубрика. Витамин. Син хәзер алма төшлисең дә. Монда язылган бер сүз тартып чыгарасың. Мин ди сүз әйткәннәрен белмим, синекендә дә, үземнекендә дә. Мин шуны төшенергә тиеш булачакмын. Нәрсә икән? Я Аллага тиеш буласың. Синнән башлап кара. Әйдә башлап кара. Син башлама төшә дә. Сүзеңне нәрсәгә ашыйсың син әле, Илнар? Тәмле бит, витамин. Юк, син әле төшлә. Шулай, әйе. Шулай. Төшләгән килешкән. Әйдәле. Достар, сез дә безнең белән параллель рәвештә хәзер бу рубриканы үткәрә аласыз. Үзегезнең игездәле кунаклар килеп җитмәгән булса. 2018 ел. 19 ел. Шул язылганмы? Ярар. Так. Коньяк алма. Ага. Яңа ел белән. Ага. Шәп. Алга. Кутай ашыга алмасам аша. Яңа ел белән дуслар. Нәрсә? Кыш баба. Хуш бабай. Спорим миндә кар кызы дигән сүз. Әйдә. Редакторлар шулай шуны бездә кеше редакторлар эшләгән. Хәзер. Сүздә юк. Во. Нәрсә бабай? Шаярам. Татарстан. Шаярам. Акча, шуны калыр икән. Ага. Шаярам. Син Кытайча сөйләшә башладың бабай. Шаярам. Әллә нәрсә суган? Шаярам. Чалада суган.
Жоқ, алманы аша бітіресің ішінде. Аллаға шүкір біткен сөздері қалмаған. Менікі бар әлі тоқта. Тамбыры бар ішінде? Әйе, тамбыры. Мен айтқаннан соғанlar. Енді бар қыза. Сүгіресің сен ол. Бізде сүгінерге романын білесің ма сен? Шоршы безем. Анлашылды. Келген шампанскені салып берейін бе? Бұнда бұлайда болды енді. Рахмет, көңілді болды. Қазір алма аша бітіреміз де. Алмасы тәмілі. Салат ясай башы біз, яма? Алмағын Жеңілдесің гіна ма? Алмасыңын ашықта. Жеңілдені шың білән. Бәріні айрым-айрым олақшар біз. Башлаған ішлеп қарай кенде. Ішлей біз. Алға. Өттік. Ендейлер сен білән әйдем салатның төпілішіне кірішік, яғни қатлам біз салатларны түгілейді. Өйбірлеріне ингредиентларны. Сені бірінші әйде бәрәңгі салабыз, емін? Әйде, бәрәңгі. Мен сен айырдам етем, біраз ғына тауық тура шағалы сенің ұзаққа кетер бұл деп ойлайым мен. Яңа ел, иске ел, дуңғыз елі. Нәрсе күтесің сен бұл елдан, бар мұшын едігі? Аңышыла концерт, глобалерек деп етек. Бұл концертлардан, жырлардан тұш, таған енді үмітлері бағылайсың. Үмітлер зұрдан дәресің. Ендер фирма ашып жібересіңдер. Ансын аштық. Бәлкім қойдыранда... Ансын аштық, ансын ішледік. Фирма бар, фирма ішлей. Фирма ішлей. НДС біле ме, без НДС ме, сіз нешеге шейсіз? Упрощенка ме сізде? НДС бит қазір 20%, шоңа көре. Без НДС, упрощенка. Бүтін нәрсені біліп бара, упрощенкаға арттырмасар яры енді процентін. Мен қазір бітері самозанчис тәкіре. Тамадаларға қазір. Әйтәсі yok. Ау башлайлар ма? Ау башлайлар қазір. Кішігенлер ек ма сен келіп түгі бірәр беремді? Менің фирма арқылы бит, шоңа көре бұршыласы yok. Налогларын төлейбіз. ИП ма? ИП Сабиржанов. Yılın Studio деп аталады. Сен сен бата? Yılın Studio. Yılın? Шынап. Шында? Сен оған Yılın. Бұл Маришадан мәлі бұл? Yılın. Англиша yazıла әлі? Англишча? Yılın. Yılın. Yılnar дегеннен алынған. Yılın. Неге Әйәлін түгіл? Yılın. Әйәлінар түгіл ме сен? Әйәлінар. Й білән бетінде. İngilizce'de E harfi yok. E harfi жоқ аларда. Ö harfi yok. It дегенде E harfi. Öyle miydi? E harfi diyorlar. Аларда бит E harfi генә. Шуңа күрә шулай. Так. Планнар зурдан анда күп төрле эшләр белән Алла бирсә, шөгыльләнергә барып чыкса, әле теге ничек дип әйтәләр татар халкында, алдан кычкырган күпенең башы ярыла дип, шуңа күрә Битсен әйтеп куймыйсың. баштанысында әйтеп куйсаң кемдер алса бер җырчы сине идеяң урдарга мөмкин. Кем белгән бит. Шуңа күрә Алла бирсә, киләсе сорашканда тагын аңлысы буенча сөйләшеп бетте. Ярар. Балаларым менә каникулдан нишләр? Син мине күргәнем сине Инстаграмыңда. Син Инстаграмда карыйсың менә. Шаңгы сезонын башлап җибәргәнсең икән. Үзең күрсәттең эш килгәч менә дип. Ярар, битсен ашып бетермәйм. Ие. Шаңгы сезоны. Синең кызым? Минем кызым 3 яшь ярымнан 4 яшь булсын инде. Яра 4 яшьтә шаңгыга бастырдым. Тау шаңгысына. Ничего себе син карары. Менә шулай. Мен җиктә курыктым кызларны бастырганда шаңгыга син әле. Минем кызым үзем шикеллерәк теге урысча әйтәләр бит, без башында дип. Юк, миндә җырым ансы без башында да. Ләкин ничектер күпне күргәч балаларны кертәсе килми анда. Белмәйм, үзенә шагы бастырып карадым, теге үзенә сайларга. Кызым ошаса, шуарсың, ошамаса, ташларсың дип. Нигә шаңгыга, нигә дидә түгел, кызларга күрә битендә сноуборд, ничектер романтик. Сноуборд. Мен үзем шаңгыда шугачта, үзем шаңгыда шугачтым, тактаны бик яратып бетердим. Шуңа күрә хатының шуңа синең? Тормыш иптәшем ул шуңа. Иптәшме синең хатының сикемдә яшәсәң? Тормыш иптәшем. Иптәшләр күп бар, хатын бер. Әнисе дип иптәш. Әнисе дип әйтәсең. Әнисе дип. Ул сиңа әтисе дә инде. Инде моторым диярде. Романтик. Деп җылап җибәрәм хәзер. Мен моны төзәтим әле. Әйе. Сөйләштерәсең, онытылып китәм. Гел шул шаңгы турында санаж. Кызым бастыда 2 яшеннән әди бу минеке диде. Әйе. Син бит аны дибияз якын шунда. Шуды кызмы? Дибиязда өйрәндек. Дибиязда өйрәндек. Инструкторлар алдыңмы син? Үзең булдыңмы инструктор? Инструктор булдым. Менә анысы начар. Инструктор. Дуслар,
Индигене шуышлар булмасын, мен мәсәлән әгәр дә балаларны бастырга телим икән тау чаңгысына, иң беренче инструктор булачакмын. Менә әле үзенлектән өйрәнгәнсеңдер инструкторсыз. Юк, мине өйрәтүчеләр булды. Кара син, Өйрәтүчеләр булды. Мин үзем өйрәнгәннән профессионал бит инде. Үзем өйрәттем. Беләсең миллионнар мисән. Юк, ни Шим тауга баргач, аңлыйсың анда үзеңнең никадәр кем икәнеңне профессионал икәнеңне. Мин калса җитәбез бәрәңгәне күбрәк тә пешергәнбез кебек. Сән мотор итеп җәй, менә җитер. Аха. Курыкма, син аны. Юк, Син кашык белән әйтергә мөмкинсең. Юк, мен кул белән эшләргә өйрәнгән бөтенләй белән. Шуңа күрә. Гомән ашаганда да кул белән тотып ашарга кирәк, беләсеңме? Еш шулай Диләр. кемдерәк була. Бәрәкәтлерәк була диләр шулай. Шулай дисеңме? Әйе. Юк. Мин шундый гына булаймы, җәймисең. Уйлаганым кадәр җәйсеңме, дияр? Әйдә җәйбе. Юк, аннан соң инде буламыкка әйләнеп бетә, шуңа күрә әйтәм. Ашказанына барыбер нинди формада кергәннән соң, Башкасын әйтмә. әйе. Так. Шуңа күрә Шуңа күрә. син монда онытма, җәй баргас, майонез. Майонезын сыларга. Там башкалар, минем тавык инде тавык. Менә дөресен әйткәндә мин гомеремдә беренче тапкыр салат ясыйм менә булай. Күбрәк булган сыбайган ашарбыз. Беренче тапкыр. Әйе, беренче тапкыр. Сен бернәрсә әйтимме соң? Мин икенче тапкыр. Без симе точно профессионаллар. Әйе. Мин дә күбрәк карап торырга яратам, шулай читтән генә. Так, тау чаңгысы булды. Маугу. Тагын ниләр белән маугасың? Чана шуасызмы? Чана. Чананы шуабыз. Просто чанада. Просто чананы шуабыз. Ишек алдында кадәр барып шуасыз. Балалар белән гомәнчик яудасың яхшы кына. Авылда? Авылга кайткач. Авылда безнең Таулар бармы әллә? йорт тора, йорттан соң тау чыгып китә. Анда шунда рәхәтләнеп. Җәй көне булай тәгәрәп төшәсез. Ие. Анда Көне шул төшәсез. җәй көне тәгәрәп төшәбез дип анда җиләк үсә, шунда гына. Тәгәрәшеп җиләк җыясыз. Җир җиләге ашый. Так. Әле бу үткән елны сеңлектәш кияүгә чыкты да кияү балкыртлары тота безне. Шул балкыртларга кайтып куйган шунда. Жүләр. Җүләр дип тәмле, конечно. Балкыртымы? Юк, балкырты түгел, балы. Шактымы? Юк, миңа тимәде. Миңа тимәде. Сиңа тимәде, димәк кемгәдер тигән. Тигән. Сыерга тигән. Җәй көне. Сыер нишләде? Сөт бирмәде. Бөтен болынна әйләнеп жүреп кайтканда, ансы булды, бер атна сөт бирмәде. Үпкәләп. Әйдә, монсы да әзер. Без озактабыз. Хәзер монда тавык салабыз, әме? Или тавыгны җыябызмы? Тавыгын җәй диде. Әйдә, тавык. Доңгышлы. Бисмилла әйтеп. Шадың башында. Так. Иртәдән торгачтан бисмилла әйтәбез. Яңа ел буе шундый саатлар ашадык инде. Әйтәсе юк. Яңа ел без. Әле җитми калды. Яңа ел саат дәвам итәм. Тагы салат ашыйк әле. Сез безгә карап шуй әзерли аласыз, әле өлгерәсез. Бу катлы, мәсәлән, катлы салатның рецептын безгә юллаганнар. Баулыдан сизгә төшерәм. Рима ханым безгә карап утыра хәзер. Килеп чыгар икән булардан. Берсе карый, табага карый. Берсе хыяллана икән булар дипме? Так. Булды? Так. Бәхәйин кызыгы. Майонез салмыйбыз нибез. Сал. Карап, безнең майонездан бигрәк аз гына туз салырга кирәк эмас, чөнки юк. Әйтмим, тавык айы без туз бик үтмәгән, мин аны кап караган идем. Тавыгы тузсызрак була. Менә туз тиккәч тузлана инде. Укытучылар әйтә бит, тузсызлар дип. Менә. Әйдә әле, майонезын. Вот. Әйдә, май бутқаныбызмы юк, сал күбрәк. Тагынмы? Җитәр инде. Тавык кыры бит аның. Мен үзем каймак жаратам, шуңа күрә майонез белән тегеп. Менә каймак, ишәп каймак алып килмәдең соң. Менә әнигә әйткән булсам, әзерләп куядыр инде. Әле ялда шуңа күрә. Шулай беле. Әниеп, сәлам. Каймак җибәр әле. Сәлам җулла әнигә. Так. Бер үзем сылый белән мин аны. Беләсеңме? Әйе. Миңа кирәк булачак хәзер. Баш. О! Аны савыт. Инде. Салым бит инде. Әйбәт була инде ул. Аны барыбер кемдә күрмәй. Фотога растворслаган. Син бөтен нәрсә төзелешкә кайтып каламын да. Менә ничә ел буе шунда эшләгәчтен? Ничә ел эшләгән син төзелештә? 8 елдан артык. Теге җылашып калмадылармы син? Әлдә шалтыратышып торабыз һаман. Шулаймы? Әйе. Дагы коллегалар белән Ничегә салабыз икән? Шул салсак буламы икән? Уның бераз нирәк булган. Дөррәк булганмы? Суган Юк, суган түгел. Гөмбәсе.
Рансы да әйбәт. Так, Илнар, менә монда мик мотор итеп җыярга тырыштым. Мин сиңа ярдәм итәм инде, ярдәм итәм. Ярдәм итәсен син. Алга дәвам итеп. Әйдә шунда гына менә кишерне. Миңа бу эш ошап китте әле. Шап киттеме шунда гына? Шунда. Шалт. Менә бит яңа елда яңа рецепт өйрәнәсең, Илнар. Әле нинди зур эшләр өйрәнәм әле. Ашарга пешерергә өйрәнәм. Салат ясарга. 8 мартка Алла бирсә, хатыныңа шундый салат ясап бирәсең. Йокысыннан уянуга, кадерле бәгърем, мин кибеткә барып кайттым. Менә ул салат алып кайттым. Бездән Биектаудан ерак түгел җиргә бар икән. Бармы анда? Кибетләр бар инде. Б хәрефенә башлана торган. Рәсем әйтмәйбез, яме? Б хәрефенә. Б хәрефенә башланган кибет, ул бик күп ирләрнең дусты ди. Шунда. Кибет. Менә бездә чәбез. Әйдә тагын берсе. Тагын берсен әйдә. Булгач булсын инде. Булган булсын, саран дип әйтмәсеннәр. Так. Лексын яме бит җиренә дәлем. Менә бу кырыгарак, менә мындарак. Так. Вот. Менә бу кырыйна да кирәк. Син якка булды, мин якка җитмәде. Всё, булды. Ярар. Шәп булды бу. Мен уйлавымча шулай ук начар булмады бу. Дигән булды. Хәзер безгә соңгы эш тарих. Яйнар әйдә, соңгы диярлек эш тарих. Йомырка. О, самый тәмле бер. Тавык күкәе. Карады. Әйәр. Нәрсә булды? Моны кайбер шәп беләсезме? Кайбер хуҗабикләрне чигерчеләр. Сарысын аерым. Юк, бергә булгач тәмрәк булыр дим. Мин дә шулай, ләкин кайбер хатын кызлар шуны эшләр. Агын аерым, сарысын аерым. Кызга аерырга гына. Инде әйтмәдә. Тарихлар бар әле, шулар булмаса тагын. Муштак мурсы бар исен. Күз алдына китерин, ике ират менә шулай итеп ашырып пешереп ташыйм. Пешереп утырсын инде. Урамда кар керер урынга диген. Тәмбе 8 мартка ярый. 8 мартка ярый. Бер тапкыр гына ярый. Ул мен синең хатын сюрпризлар яратамы? Сюрпризларны ул миңа үзе ясап тора. Шулаймы, нинди сюрпризлар ярар? Соңгы сюрприз. Соңгы сюрприз. Ул безнең икенче кызыбыз. Юк, ансы инде теге сюрприз дип. Икенче кызга күпме булды инде? Икенче кызга 2 яшь тула ала бирсә. Дурыс икән инде. 2 яшь тулып килә. Так. Үсеп, инде сөйләшә башлады. Так. Менә аны да ала бирсә чаңга бастырырга инде. Анасын, улы кызыңнан бастырасың кала бит хатыныңда гына. Ансын бастырып карадым бит инде мен. Булмады. Ну, булдымады дип инде. Үзенә булсын дидеме? Ул әдрәк куркып калды шул. Шуңа күрә. Син махсус шулай эшләгәнсең бит инде. Аны махсус шулай эшләгән, син белән бармасын өчен. Үзе генә шул җирдә өчен рәхәтләндереп. Үземнең генә барганым юк, һәр вакытта кызны йөртеп барабыз инде. Шуңа күрә алиби көчле. Ярар. Так, монсы булды. Булды бу. Ну, булай иншалла инде. Шаган инде. Беләсең, менә бу монда хәзер без алабыз салфетка. Кырыйларын септеп чыгабыз да. Мотор итеп. Хәзер мотор итеп менә бу яшеллекне менә андан чиктә безгә тизеп куярга кирәк, әме? Авайтты. Бисәк итәм. Тегендә картинкада мотор. Бездә, дуслар, шуның белән салат әзер булачак. Менә шулай. Шат. Картинкада шулай ярага килеп. Ортасында да сәзер басып тора да менә монда. Басып торырга. Моторга куярбыз инде. Булды, менә шулай эшлибез дә, безнең салат әзер, дуслар. Дуслар, ниһаят Илнар Сабирҗановның салаты әзер. Яңа елдан соң бераздан диетада идем инде. Ләкин бүген бу кагыйдәне без читкә алып атабыз. Һәм кара, синең салатың Рима ханым салаты белән чагыштырганда, ул түгәрәк соотка шакмак беренчедән, име? Икенчедән аның тагын нәрсәсидер бар иде, менә монда инде яшел эбер, мен аңламадым нәрсә икәнен. Таманың ниләре дә вагырак иде кебек менә бу йомыркалары. Шуңа күрә мин уйладым да менә әлеге мен син әйткәчтен дә нәрсә ничек икәнен җиңүне Рима ханымга бирсәк. Карады, бу минем урынга алып бара башлады инде. Җәмәгать, җиңүне шулай эшләгәнбез аны инде. Рима ханымга бирәбез. Шулай эшләгәнбез аны, әйме? Әлбәттә.
Яңа ел уңайындан. Яңа ел бүләге булсын. Мен сиңа да тапшырырмын ана. Яңа елда килгәнсең бит инде син. Тукта, әле аны ашап карыйсы бар. ашап Әле карыйсы бу матурлыкка матурда. Ашап карыйсы бар бит әле. Кара чынлап та. Рима апа, Рима ханым көтегез әле бераз. Так, тукта. Мен барып яратып мен. Шәне син үзең башарсың. Нәзә келип чыкты икәнмендә? Әйдә салып кара әле. Инде ярдәм иттем бит әле монда. Монда син дә яхшы тырыштың инде. Минем эрештә керде бит әле монда. Әйе. Яра башта кунакка. Нишеп, сине майны сосы калганбыз моның. Бәлки астына сагыра кирәк булгандыр. Беренчеме, иң беренче. Тәлинкәгә. Әйе. Кара әле. Башта сойсы булгандыр. Ну, монда беләсеңме, суган белән менә бу гөмбә байда майлы булды. Яхшы шәп булды. Башта мин. Давай. Барда яхшы. Тәмле булган иш бу. Шәп булган бу. О! Әйбәт бит. Менә Рима ханым, бу рецепт өчен бик зур рәхмәт. Менә бүләк сезнеке. Салат безнеке. Ну, салат безнеке. Менә бу бүләк безгә булды. Шуңа күрә Тоблашка кирәк бит әле башта. Инде ашты кирәк. Менә. Тәме буенча молодец. Тәме буенча шәп килеп чыккан. үзем дә шакаттым. Ләкин Бүләкне. монда нәрсәдер җитмәде инде анда. Рима апа, Рима ханым, баулы. Без рәхәтләнеп бик теләп тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы Ачык акционерлар җәмгыятеннән әлегә 3 литрлык кастрюля жаровняны сезгә юллыйбыз. Сезнең якларга рәхәтләнеп кулланыгыз, пешерегез, дуслар, сездә. Кемнәр хәзер менә карап утыралар безнең тапшыруны? Экраннарда күрсәтелгән номерга юллагыз кызыклы катлаулы рецептларыгызны. Әгәр дә килгән артистлар сезнең кебек башкарып чыгара алмасалар, менә бу бүләкләр сезнеке булачак. Шуңа күрә языгыз күп рецептларыгызны. Тапшырыбызның генераль спонсорына зур рәхмәт. Менә шундый шәп табалар. Безгә биргәннәре өчен мен Римма ханым, Римма апа дип эндәшсәм дә ялгыз инде шулай бит. Пешергәндә безне искә алырсыз. Әйе, Инар. Вера, читкә куеп торып. Сиңа зур рәхмәт килгәнең өчен. Яңа еллар белән сине барлык алдыңа куйган максатларыңа ирешергә сын, хыялларың чынга ашсын. Кызларыңны чаңгыда шуырга өйрәт, хатыныңны өйрәтеп торма, вакыт әрәм итеп. Иҗатын гөрләп барсын, дияме? Һәм шулай ук истәлләрегез мул булсын. Сезнең гаиләдә, синең якыннарыңа бик аларга инде аерым сәлам җуллап калабыз, шулай бит. Зур сәламнәр. Зур рәхмәт. Сабылар санда булган матур теләкләреңне әйтеп. Әлбәттә, инде иң беренче чиратта рәхмәтемне җиткерәм. Булат сиңа рәхмәт. Теләгән теләкләрең үзеңә 1000 кат әйләнеп кайтсын. Һәм инде барлык тамашачыларга сәлам. Исәнлек, саулык булсын, тазалык, байлык булсын. Калганын эшләрбез, дуслар. Яңа 2019 елда да тәмле көрәшне атна сайын күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз һәм яңа еллар белән!